Уважаемые друзья, дорогие соотечественники, россияне, всем привет! От всей души и от чистого сердца поздравляю вас с сегодняшним днем влюбленных. Желаю вам суперской любви, крепкой семьи, здоровья, долгой, богатой жизни. Сейчас я буду прочитать стихотворение, которое я написал сам. Стихотворение на татарском языке. Поехали! Не забудьте написать отзыв после стихотворения. Хорошо? Договорились? Договорились. Шигырь атала, минем мәхәббәтем бердән-бердән. Әйтеп китәм, мин үзем шигырьләр язам. Искиткеч шигырьләр. Киттек бергәләп. Минем бердән-берем мәхәббәтем дип атала шигырь. Бер көнне матур кич белән мин бардым татарча концерт карарга. Шундый шәп тамаша булды, бергәләп биедек тә җырладык. Концерт бетеп кайтам дигәндә, каршыма очрады бик тә матур кыз. Шәп фигуралы чибәркәйне ошаттым мин бик тиз. Таныштым мин, исемен сорадым. Ул миңа елмаеп карады. Телефон номерын алыштык та, киләсе театрда очрашырга булдык. Килеп җитте театр көне. Без шатланып очраштык. Кызык театр карый-карый 3 сәгать без бергә булдык. Елмайыштык, көлештек. Шибәр кыз белән татар театрында бик кирәкле итеп вакыт уздырдык. Еллар үтте, без 5 ел бергә яшибез. Туды 2 балабыз. Ходай кушып, ярты елдан 3нче баланы алып кайтырга дип торабыз. Ярый әле сине очраттым мин. Мин тик синең белән бәхетле. Син булганга зур уңышка ирештек без. Син булганга без шәп яшибез. Татар концертларына йөреп торыгыз. Театрларны гел карагыз. Яшь егетләр, сылу кызлар, сезгә әйтәм. Siz de сөйгән ярыгызны очратырсыз. Бик шәп итеп үзегезнең гаиләгезне корырсыз. Исән сау тырышып, эшләп яшәп, яшь егетләр һәм кызларга яхшы үрнәк күрсәтерсез. Өйләнсеннәр, кавышсыннар, сездән үрнәк алсыннар. Яхшы яшәп, тырышып эшләп, матур дөнья төзеп, гаилә эзен калдырсыннар. Безгә, татар халкына, бай яшәргә, шәп яшәргә кушкан Ходай Тәгалә. Шигырьнең авторы мин Рәмзил Фасхутдинов, язылды 12 февраль 2026 ел. Әйтеп китәм, минем шигырьне кабатларга, шигырьләр язырга, каядыр кулланырга бүтән җирдә тыела. Шигырьнең авторы мин, әгәр дә үзегезгә берәр кемгә кирәк була икән, кытуларга шигырь кирәкламы, җырга шигырь кирәкламы, можете миннән сорарга обращаться итәргә. Кемдә кем шигырьне берәр кайда куллана икән, җырлар яздыра икән, сразу минем юрист белән обращаться, юрист белән разбираться итәчәксез. Сразу юрист. Әйтеп тә тормыйм, сразу юрист нидеп куям, кисәтеп куям. Ничек шигырь булды? Кадерле россияннар, ничек шигырь булды, миңа обязательно язырсыз. Рәхмәт бик зур. Бәйрәм белән сезне. Дөньябыз вообще шәп бәйрәм көне.